Әсһәм Минһаҗев. Куе таллар, карлыган куаклар белән бизәлгән әрәмәлеккә барырга туры килсә, боргаланып аккан елгага 1 минут күзеңне сал. Түбәнгә таба ыргылган карашкыл дулкыннар, кичкенә йомышка кисәкләре төпсез киләчәк турында тирән уйга чумдырлар. Фәхри Әсхәт. Агымсы буенда. Hey кызлар, таң кызлары, җырлагыз, җырла. Сезнең тавышларыгыз агым су буйларында нинди шәп яңгырый. Сезнең саф, моңлы тавышларыгыз күңелнең әллә кай җирләрен кытыклый, йөрәкне эрнетә, сыкрата. Бу тавыш, бу сүзләр, гыйшык һәм мәхәббәт җырлары шуңа күрә минем бәгъремне телгәли ахыры. Су өстендәге сары һәм җете ак төнбоек чәчәкләре әнә ничек әкрен генә селкенәләр, чайкалалар. Алар сезгә рәхмәтләр укый торганнардыр. Куе таллар янында йөзә торган акчарлыклар йөзүләреннән туктадылар. Алар да сезнең берсеннән-берсе матур җырларыгызны тыңлыйлар ахыры. Су буендагы камышлар, болындагы үләннәр һәм чәчәкләр, күрәсезме кызлар, әнә ничек салмак кына талпыналар. Алар сезне сәламлиләр, тәбрик итәләр бугай. Мин дә сезгә рәхмәтләр укыйм. Җырлагыз, җырла. Кызлар, йолдызлар, розалар, туташлар, ләләләр һәм чәчәкләр. Әй, сез барыгыз да чәчәкләр, яңа гына ярылып килә торган роза чәчәкләре. Сездән матурлык, җанлылык һәм тереклек аңкый. Сезгә караган саен карыйсы килә. Сезнең алсу яңакларыгыз, кара күзләр, озын керфекләр сихерлиләр мине. Сүзләрегез музыка, күзләрегез өмет, иреннәрегез тереклек суы сезнең. Сәлам сезгә миннән, таң кызлары.